Гуманитар фәндәр үсеше өсөн республикала нимәләр эшләнә? Һаумбыгыз эфирда интервью студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты укытучысы, филология фәннәре кандидаты Илүсә Әхмәдуллина. Һаумбыгыз. Һаумбыгыз. Илсә Ривальевна, һез университетта тамлагандан һуң филология юнәлешен хайлаганһыгыз, тел гыйлемен хайлаганһыгыз. Нимә булышлык итте фән өлкәһен хайлауга? Тел халык өсөн ул иң мөһиме. Бәләкәйдән үк һүзнең мәгънәһен аңлап, уга хокланып үстем һәм укытучыларыма рәхмәтлемен. Улар бәлки был юлга этәргәндер дип уйлыйм. Укытучыларыгыз турында ла искә төшереп китәйек. Кемдер һезгә телгә һөю тәрбияләнде, чөнки белүемсә, һез үзегез Өфөгыда без гадәттә өйрәнгәнбез филология фәннәре кандидаттары, улар гомумән райондардан сыккан, авылдардан сыккан, телде яхшы белгән яшьләр дип уйлыйбыз. Һез Өфөгыда. Мин 140 Ханлы башкорт гимназиясында укыдым. Зәйнәп Биешева исемендәге әйе. Онда башкорт телен бик матур итеп укыттылар безгә. Ул минем укытучыларым Ирек Раилевич, Атиранвар кызы. Уларга рәхмәтлемен. Шуннан инглиз теленнән дә бик һәйбәт итеп белем бирделәр. Һәм улар аркаһында мин бәлки был филология факультетына килгәнмендер дип уйлыйм. Һәм безнең университетта Кытай теле, төрек телен өйрәндем. Ягъни һез мәктәптә укыганда инглиз телен өйрәнгәнһегез, ә университетка килгәч көнсыгыш телләренә күскәнһегез. Әйе, университетыбызның тупһана баскас кына Кытай телен өйрәнә башланым. Был 2008 елда инде. Оннан Кытайга барып белемне алдым. Артабан камиллаштырдым. Ленин университетында 1 елга стажировкага барып кайттым. Телде өйрәндем. Оннан аспирантурала укыганда 2011 елда Джидзян университетында белем алдым. Оннан инде тагыла 3 ел магистратурала Ленин университетында грант программага буенча белем алдым. Гомумән кыйынмы Кытай телен өйрәнү? Бuna безнең өчен ул шул тиклем ят тел һәм уның шул тиклем үзенчәлекләре күптер һәм Әйе, әлбәттә башта бик авыр булды, чөнки Кытай теле ул иероглифтар белән язу унда. Әйе, улары гына үзләре ни тырышлый бит, ятлап алыр өчен дә. Әйе, улар үзләре лә бәләкәйдән үк үзләренең иероглифтарын ятлайлар. Һәм безнең сит ил укучылары өчен уларда экзамен булдырылган. Икенче төрлерәкме һезнең нисектер? Еңелләштерелгәнме, ябайлаштырылганмы? Ябайлаштырылган иероглифтарда укыйбыз, ятлайбыз һәм экзамен бирергә кирәк инде. Иң кемендә шул 3000-гә якын иероглифтарда белергә. 3000-гә якын иероглифтар. Әйе. Һәм нисен гомумән бuna күпме вакыт эчендә инглиз Кытай телен өйрәнергә мөмкин? 1-2 ел кирәк, әлбәттә. Әлбәттә ул укучының үзеннән тора, тырышлыгыннан тора, әлбәттә. 2 елда мөмкинчелек бар өйрәнергә. Бұл иероглифтарды өйрәнер өченме, әллә телмәрдә шымартыр өченме? Иероглифтарды ла өйрәнер өчен, телмәрдә лә шымартыр өчен, һөйләшергә гомумән, матур итеп һөйләшергә өйрәнер өчен. Һәм болай гына ла түгел, һез бит әле Кытай телендә белем алып кайтканһыгыз, килеп сыга ондагы университетта укыгыз. Әйе, магистратурала укыдым һәм бuna гыйльми эшемдә был белемдәр бик ярдәм итте миңа. Әйткәндә, һезнең гыйльми эшегездә бик кызык кына икътисад һәм тел гыйлеме өлкәһен бергә кушканһыгыз килеп сыга. Нисен бу теманы хайланыгыз? Минең өчен был икътисад темаһы бик якын, чөнки университетта, Ленин университетында икътисадты өйрәндем беренче сыйратта. Һәм филология факультетында гыйльми филология фәннәрен өйрәндем бит инде. Шуңа икеһендә тәрән иттереп өйрәнеп, әйе, куштым килеп сыкты. Нисек аталай иде, тамашачыларыбызга ла әйтеп китәйек, ни кызыксындырганын? Бигрәк тә һүзләрне өйрәнү өстәлдә лә минең гыйльми эшем был турала икътисад лексикаһын башкорт телендә, рус телендә һәм Кытай телендә өйрәнеп, лексемаларын тематик планда йыю һәм шуларды тикшерү
гәзит битләреннән табып тәрҗемә итү. Рус теленә, башкорт теленә. Ягъни өстәлдә сагыштыргансыз килеп сыгын. Ниндидер охшашлыктар, аермалыктар, нинди хакымталарга килдегез? Кыскаһы, икътисад теле ул өстәлдә бик Киң кулланыламы? Киң кулланыла, әйе, әлбәттә бик киң кулланыла. Әмма тәрҗемә вакытында төрлесе бер үк термин төрлесе тәрҗемә ителә. Һәм бuna бәлки ниндидер охшаш һүзләр бардыр. Без гадәттә башка телен башка телдәр белән сагыштырырга яратабыз. Бармы ондай охшашлыктар? Колакка ятышлы охшашлыктар юк инде, әмма бuna Кытай телендә иероглифлардан карап, һәрбер иероглифты тәрҗемә итеп, нимә турында мәгънәһен белеп була. Шуныһы кызыклы. Мәсәлән, компьютер һүзе ул электрон мие дип тәрҗемә ителә. Турагына тәрҗемә иткәндә. Бик үзенчәлекле тәрҗемә эшләгәндер үзләренә. Әйе, онһы шулай. Тагын инде хакымталарга килдегез был фән эшендә өстендә эшләгәндә. Бұл бик заманса тема һәм бик мөһимдер дип уйлыйм. Әле фән эшегезне яклагансыз һәм бuna был теманы артабанда өйрәнергә теләгегез бармы? Әйе, артабанда бұл теманы өйрәнәбез. Минең гыйльми итәксем Абдуллина Гөлфәр Арифовна менән әле монография сыгару өстендә эшләйбез. Гомумән бүген бuna яшь галимнәргә, һәм күп яшь галимнәргә гуманитар фән өлкәсендә эшләү өчен ниндидер шарттар, мөмкинлектәр бармы? Чөнки әлеге вакытта без беләбез, Россия технологик суверенитет өчен көрәш алып бара һәм әлбәттә игътибар ул техник юнәлештәргә лә бик көчле. Бuna шу гуманитар юнәлеш ничектер ситтә игътибарсыз калмаймы? Юк, гуманитар юнәлеш ул ситтә калмай. Безнең университетта бик күп гранттар оештырылган һәм бик күп конференциялар үткәрелә. Һәм бигрәк тә Кытай теленә бик шундай көнсыгыш телләренә игътибар бик зур. Һәм үзегезнең студентларга бармы Кытай телен өйрәтәһегезме? Әлбәттә, безнең факультетта 400-дән ашу студент Кытай телләрен өйрәнә. Кытай телен генә түгел, башка көнсыгыш телләрен дә өйрәнәләр. Ул Корея теле, гарәп теле, төрек теле. Ягъни элекке башка дәүләт университеты, хәзерге Өфе фән һәм технологиялар университетында буны шундай ят телләрне баштан башлап өйрәнергә мөмкин. Баштан башлап өйрәнәләр, әйе, һәм тәрәнәйтәләр. Һәм хәтта һеҙҙең һымаҡ шул илдәрҙә уҡыу мөмкинлеге лә бар. Был нисек өлгәшә быға студенттар? Иң беренсе, әлбәттә, бездә бик һәйбәт итеп уҡыйҙар. Һуңынан төрлө программалар буйынса тел стажировкаларына барырға мөмкинселек бар. Һәм быйылғы йылда, уҡыу йылында яңы программа асылды. 2 йыл 2 диплом ала студенттарыбыз. 2 йыл Башҡорт дәүләт университеты, Өфө фән һәм технологиялар университетында уҡып, һуңынан Ҡытайға барып белемдәрен камиллаштыра ала. Һәм 4 йылда 2 диплом алып сыға ала. Һәм был бит студенттарҙың уфуҡтарын да киңәйтә. Бына донъяға ҡараш үҙгәрәләр, шулаймы? Сит илдә уҡып ҡайтыу. Әлбәттә, сит илгә уҡып ҡайтыу белемде тәрәнәйтә, яңы офоҡтар күрәтә. Тағы ла киләсәккә ниндәй пландарығыҙ бар? Һеҙ әйттегеҙ, ошо йүнәлеште артабанда өйрәнеү теләге тип. Артабан монография сығарырға һәм әлбәттә икенсе башҡа өлкәләрҙе лә йәлеп итергә. Мәҫәлән, юридик өлкәһен. Ягъни иҡтисадты гына түгел, юридик Хоҡуҡ өлкәһендә өйрәнергә теләйбеҙ. Хоҡуҡ өлкәһендә, әйе. Ҙур рәхмәт, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ был эшегеҙҙә һәм әлбәттә яңынан яңы фән үрҙәрен яуларға теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Өфө фән һәм технологиялар университеты уҡытыусыһы, филология фәндәре кандидаты Илүсә Әхмәҙуллина булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.